Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara, alar bilen biz sizinle de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırığın qarısız bugünkü çıkarılışta. Udmurtiyada jan isep nişik uza. Bizning oilada 6 kishi, biz bütünümüzde yazıldık. Hem bütünümüz Tatar deyip yazdık. Jurnalist Elmira Mustafina. Belekeşok'tan men Tatarcha yaşadım. Tatar gailesinde yaşayıp Tatarcha söyleşip. Şimkent şehrinden Ahtemyanovlar gailesi. Şimkent'e keldigende biz Şivarovka degen jerde turdik 20 yıl. Kazanda Elfiyazalova isimdagi xalqaro festivalning soylab alu turu bara. Subhanallah, xalq ko'p, zayıfkalar ko'p, bugün keldiler. Kurashchilarda raqib Fayzullin. Biz bu baradariga yarışqa birinchi o'rinda. Ikkinchi, uchinchi o'rin bizga уже shoqda kirmaydi. Tatarlıktan Tatar hiç gariter mi? Kişi öz isimini inkar iter mi? Tatarlıkta Tatar oğlu Tatarmın. Tatar tugil dime, başın vatarmın. Şairimiz dertmen bir gasırlık yazgan yollar bu. Bugün de milletimiz için aktual yangırı. İlde canı isep bara. Milli anımızını, millet canlılığımızını, birdemligimizni sınavışı şora. Barlığımızını, kupligimizni bildiru mümkünlüğü. Canı isepte gadeti yol bilende devlet hizmetleri portalaşa online'da katnaşırga bola. Biletinler bir nişe şol isepten Tatar tiline de tercüme etilgen. Udmurtiyada 2010 yılғы canı isepte 98.831 Tatar tirkelgen bolgan. Köpçiliğin İjav, Sarapol, Majga, Glazov, Votkinski şehirleri Tatarları teşkil etken. Avul jirligine kelgende Tatarlar köplep Yukamin rayonunda yaşay. Milletteşlerimiz canı isepten işi katnaşa. Şul hakta aldağı süjetimizde. Урамда әле иртәнге иңгер, Муса инде мәктәпкә җыена. Быел ул 1нче класста укый. Мәктәптән тыш дзюдо, шахмат түгәрәкләрендә шөгыльләнергә өлгерә. Сеңелләре Адилә белән Гүзәл татар этнокомпонентлы Энҗи балалар бакчасында тәрбия ала. Резидә бу көздән 3 баласын да Асылъяр балалар үрнәк ансамбленә йөртә башлаган. Анда татар фольклоры белән танышалар. Җырларга, биергә һәм музыка коралларында уйнарга өйрәнәләр. Хәсәновлар гаиләсендә милли тәрбия дә һәр мөмкинлектән файдаланырга тырышалар. Шулай башта әни сөте белән кергән, үсә-үсә сүз, гамәл аша туган телгә, гореф-гадәтләргә хөрмәт тәрбияләнә. Балалар, родной язык татар теле дип язабыз. Жан исәпнең ни икәнен аңларга Муса да, сеңелләре дә әле кичкенә. Шулай да Резидә аларны янәшә утырта. Дәүләт хезмәте аша онлайн катнашалар. Bizning oilada 6 kishi, biz bütünümüzde yazıldık. Hem bütünümüz Tatar deyip yazdık. Özümüzün Tatar tilin deyip, tuğan tilini Tatar deyip yazdık. Gün sayın Tatarça aralaşabız deyip күрсәттек. Бу жан исәп соңгысы түгел. Киләчәктә үскәч мөстәкыйль катнашканда аңлы рәвештә туган тел һәм милләтне горурланып күрсәтә алырлык булсыннар диләр Хәсәновлар. Ижау халык саны буенча Россиядә 1нче 20-леккә керә. 100дән артык милләт вәкилләре гомер кичерә. Татарлар сан буенча башкалада 3нче урында. Ижауның татар бистәсендә жан исәп алуның стационар нокталарының берсе Муса Җәлил исемендәге китапханәдә урнашкан. Бирегә татар әдәбиятын яратучылар йөри. Бер үк вакытта китап алыштырырга да, жан исәптә теркәлергә дә була. Яшьләр онлайн ысулны кулай күрсә, андый мөмкинлеге булмаганнар исәпкә алучы ярдәмендә теркәлә. Бер кешегә якынча 20 минут вакыт китә. 33 сорау арасында иң әһәмиятлесе әлбәттә телгә, милләткә кагылышлылары. Мен өзімнің Актаныш районынан, Татар районы, Татар дип яздырдым. Шәһәрдә 87 елдан бері яшайм. Татар телен онытмадым, һәр вакытта татарча сөйләшәм. Жан исәп, татар булып язылу, туган теленең татар теле икәнлеген күрсәтү кирәклеге турында Удмуртиядә аңлату актив барылды. Милли мәдәни автономия Яңарыш газетасы тарафыннан Ижаудан кала башка шәһәрләрдә, район авылларда очрашуларда, милли чараларда әйтелә килде. Ижау татарлары бердән булып, башкалада халык саны буенча 3нче урынны саклар. Ижаудан Нәзир Нығманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Киләсе язма Үзбәкстаннан. Бүген без милләттәшебез Ангрин шәһәрендә яшәүче журналист Элмира Мустафина турында сөйләрбез. Ул күп еллар җирле газетада баш мөхәррир булып эшли, татар язучыларына, туган телебезгә зур игътибар белән карый. Шулай итеп Ангринга юл тотабыз.
60-нчы елларда Ташкент өлкәсенә яңа зур Ангрен шәһәрен төзү өчен бөтен Советлар Союзыннан яшьләр һәм яшь гаиләләр җыела. Шулай итеп, Альмира Мустафинаның әти-әнисе дә Бирегә Башкортстаннан күчеп киләләр. Альмира ханым үзе, аның абыйсы һәм сеңлесе монда туалар. Уфадан китеп монда, без бәләкәй татар диаспорада кебек яшәдек, татарлар күбәя монда. Безнең авылдашлар гына күбәя монда даже. Поэтому бәләкәй чактан мин татарча яшәдем, татар гаиләсендә яшәп, татарча сөйләшеп, татар милләтеннән ерак китмәдек. Өйдә әни белән әти татарча йырлар йырлыйлар, сөйләшәләр, татарча загадкалар нитәләр, без белән татарча постоянно сөйләшәләр. Поэтому мин татар телендә үстем инде дип әйтеп була. Мәктәпне тамамлаганнан соң ул Уфадагы Башкорт дәүләт университетына укырга китә һәм анда журналист белгечлеген ала. Туган шәһәренә кайткач, ул Биредә җирле Ангрен хакы газетында корреспондент булып эшли башлый. Альмира ханым үз эшчәнлеге дәверендә төрле газеталарда эшләргә өлгерә. Тик 2009 елда ул үзенең беренче эш урыны булган газетасына кайтып, бүгенге көнгә кадәр Биредә баш мөхәррир булып эшли. Бүгенге көндә бик матур язучыбыз бар, татар язучысы, Казаннан, Гүзел Яхина исеме. Аның 3 китабын да укыдым. Беренче китабын интернеттан случайно гына күреп калдым. Гүзел Яхина ниндидер премиялар алган анда. Берне генә түгел. Әле карыйм әле, нинди Гүзел Яхина ул яш язучы дип. Укый башлагач, Зулиха открывает глаза дигән китабын рус телендә запоем укып чыктым. Мына укып бетмичә туктамадым, белсәгез. Альмира ханым Мустафина эшне уңышлы һәм нәтиҗәле алып бару белән беррәттән бәхетле хатын һәм 2 бала әнисе дә. Төпчек кызларының туы үзләренең гаилә ансамблен булдыруга да илһамландырды. Лейсан тугач без йырлыйдык. Мин йырлыйдырым, Илһам аккордеонда уйныйдыр. Аның инесе бар, Рафаэль исеме. Рафаэль баянда уйныйдыр. Җыелганда, мына карендашлар белән җыелганда, йырлашып утырадык, бийдирик. Шуннан әйдәгез әле концерт куйга әле дип уйладык без. Лейсан ансамбле иде бездә. Лейсан яңгыры концерт. Шу концерт белән Ангренда 5-6 концерт бирдек без. Бухарага бардык. И шу концерт белән Сабантуйларда да выступать иттек. Моя бабушка, моя мама, Альмира мама, нам тоже напевали. И мы вот эти вот напевы татарские, мы их на современный лад, под синтезатор немного переделали. Конечно, мы древних этих песен не слышали, как они на самом деле звучат, но по тому, как нам спели наши родители, мы тоже, в общем-то, постарались. Әти-әниләрнең музыкага булган мәхәббәте аларның балаларына да күчте. Уллары аккордеонда һәм гитарада, кызлары фортепианода уйный. Жена моя Альмира старалась весь свой богатый багаж знаний в литературе или там в искусстве передать детям. Она их научила читать, она их научила прекрасному. Хәзерге яшьләр татар телен өйрәнергә кирәк вообще. Хәзер вакыт күпме телне белсәң, шул хәтлем син байраксың диләр бит. Хәзер балалар, менә минем балаларымны без өйрәтәбез, безнең балаларны өйрәтәбез татарча сөйләшергә. Татар концертларына өйрәтәбез. Татарча китапларны, конечно, пока укымыйлар, но Шүрәле дигәнне алар укыдылар, хотя бы Шүрәле. Сәрвин Әскәримова, татарлар, Үзбәкстан, Ангрен шәһәре. Казакстан Республикасының Кыяшлы Шымкент шәһәре татарлар саны буенча 5-нче урында тора. Милләттәшләребез арасында Татарстанда туып үскән, бүген бердә үз гаиләсен корган, бизнес ачканнар байтак. Бүген сүз Әхтәмияновлар гаиләсе турында барыр. Үз халкының күркәм традицияларын саклап, җирле татар үзәгенә зур ярдәм күрсәтәләр һәм хәйриячелек белән дә шөгыльләнәләр алар. Әхтәмияновлар гаиләсе белән Әдилә Төхбәтова да танышты. Рәхимҗан һәм Гөлсем Әхтәмәновлар Шымкент шәһәренең үрнәк гаиләсе булып торалар. Алар гомерләренең күп өлешен Казакстанда яшәсәләр дә, үз халкының мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен хөрмәт итәләр. Үзләренең 5 балаларын һәм 17 оныкларын иң яхшы татар традицияләрендә тәрбияләп үстерәләр. Оякта 2 немерем бар, менә Казанда 3 немерем бар. Аллага шүкр, немереге байымыз 16-17 булды. Менә Казакстанда өмір сүреп жатканыбызга қуаныштымыз әрине. Қанша 70 жылдан бері ешқандай сөз естігеніміз жоқ. Жұрттың арасында
bir семьяда ömür sürüp жатырмыз. Йорт хуҗабикәсе Гөлсем Сөлейман кызы Татарстан Республикасының Буа районы Күлшеркене авылында туган. Мәктәпне, аннары Казандагы Пешекче училищесын тамамлап, Зеленодольскида, Казанда эшләп, Буага кайта. Анда ул тормыш юлдашы белән таныша. Буага кайткачтан инде шунда эшләгәндә иптәшем менә Рәхимҗан дигән җегетне күреп, шунда сөйләшеп, шунда танышып, икәүбез инде мәхәббәт булгандыр. Шул икәүбез бергә кушылып, шул җирдә өлкән балабыз туып, шул монда күчтек инде. 83 елны Шимкентка килдек. Шимкентка килдегендә без Шубаровка дигән җирдә тордык 20 ел. Авыр елларда аларга үсешләрен калдырырга туры килә һәм ничектер гаиләне туендыру өчен ире белән бизнеска керешәләр. Чаллыга аяк башлар, ә кире Казахстанга КАМАЗ запчастлары китереп саттылар. Башта сумкалар белән алып барганнар, ә хәзер инде тулы фуралар белән эшлиләр. Бүгенге көнгә бу бизнес гаилә бизнесына әверелде. Казахстанда торсак та бик каты тату, матур, бер дә безне кысыркламый, шулай торып матур итеп тормыш итәргә, эш эшләргә, бизнес ачырга бер кемдә кыенчылык ниткәне юк. Әхтәмәновлар гаиләсенең горурлыгы чәчәк бакчасы. Нинди генә гөлләр юк монда, бер-берсеннән матурак, әмма иң гүзәл чәчәк безнең оныгыбыз Ләйсән дип әйтә Гөлсем апа. Туган якка ел тотамын, туган як, иң гүзәл газиз якка, туган як. Гөлсем апа Рәхимҗан абый белән пенсияда булуга карамастан, үзләре бизнес алып баруларын дәвам итәләр, әмма бакчага да вакыт табалар. Көңелimiz доstu гүлдәрмен сөйләсеп, жай көңелimiz ашып, иштәге җеттин бар соңында калдырып, чыгып жүрмиз монда кемпир экөөбүз. Әхтәмәновлар гаиләсе җирле татар-башкорт берләшмәсенә һәр вакыт зур ярдәм күрсәтә. Өйләрендә дә бәйрәм чараларын оештыра. Вот уже несколько лет помогают татаро-башкирскому этному культурному объединению. В дни праздников, Курбан-Байрам, 8 марта, День Победы, они посещают наших ветеранов и раздают вот эти продуктовые наборы. Когда вот прошел первый этап коронавируса, много среди врачей погибло, медсестер. В этот период они оказывали тоже большую благотворительную поддержку. Әдилә Тухбәтова, Татарлар, Шымкент шәһәре, Казахстан. Мин Удмуртиядан, татар. Үземнең татар булуым белән шиксез горурланам. Шундый горурлану хисләрен күреп татарларның шушы якларда да сөенеп кайтам. Hürmetli tamaşaçılarımız, siz Tatarlar tapşırığını qarayısınız. Programımızın ikinci ülüşündə Qazanda Əlfiyə Avzalova isimdəki Xalqara Festivalinin saylab alу turu var. Subhanallah, xalq күп, заявкалар күп, бүгін дә килделәр. Көрәшчеләрдә Рәкиб Файзуллин. Biz bu Baradar yarışqa birinci orunga. İkinci, üçüncü orun bizga уже şoqda kirmedi. Qazanda Əlfiyə Avzalova isimindəki ikinci Xalqara Festivalga saylab alу turları var. Qatnaşıcılarını iş nominatsiyada sınıylar. 13-dən 17 yaşqa, 18-dən 25 yaşqa, həm 26 yaşdan ülkənirəklər türkümləri buldurulğan. Bəygi 2 yılğa bir ötkərilə, Uyuşturu Komiteti həm jurida Tatarstan, Россия həm şit illərdən çağırılğan yuqarı professional artistlar. İlvira Xıznetdinova saylab alу barışını күзәтті. Сәхнә артында кемдер җырын, кемдер биюен кабатлый. Катнашучылар бик дулкынлана. Бәйге татар эстрада сәнгатенә нигез салган, репертуарына 500-дән артык җыр туплаган. Шул исәптән аларны дөньяның 17 телендә башкарган җырчы Əlfiyə Avzalova исемен йөртә. Шундый дәрәҗәдәге чарада катнашучылар да сыналган булырга тиеш. Əlfiyə Avzalova иҗаты миңа бик ошый. Мин аны кичкенә чактан тыңлап үстем. Шуңа күрә менә әлеге конкурста катнашу өчен минем өчен ул бик зур шундый вакыйга. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының фольклор музыка милли ансамбле зур сәхнәдә беренче тапкыр чыгыш ясый. Коллектив әле 8 ай элек кенә оешкан. Халык җырларын аеруча яратып башкаралар икән.
Әлфия Авзалова безнең шундый татар җырларын үзенә татар телендә булган барлык матур җырларны үзенә туплаган, үзенең репертуарына. Һәм инде без аның репертуарына нигезләнеп үзебезнең репертуарны да карарга булдык инде. Субханалла, халык күп, заявкалар күп. Бүген дә килделәр. 10 октябрьгә хәтле дедлайн булган иде, дедлайн. Әмма ләкин сораулар буенча инде кемдер әйтә, ой, мин күрмәдем, ой, мин белмәдем дип, шулай итеп менә әзрәк безнең бүген тагын бер 15 заявка. Мәртәбәле жюри конкурсантларның җыр, бию һәм нәфис сүзгә осталыгын бәяли. Катнашучыларга файдалы киңәшләр дә бирәләр. Бүген сайлап алу туры Казан буенча узды, ә моңарчы бөтен Татарстан буйлап йөргәннәр. Бик четерекле эш берничә елга сузыла. Пандемияга хәтта әзрәк кенә өлгердек. Татарстан буенча зоналар буенча Нижнекамский, Актанышларда, Чаллыларда өлгердек. Менә хәзерге инде Казанда үтә, но күбесен онлайн формасында үткәрдек. Чит илләр белән һәм инде СНГ илләреннән шуңа күп кенә җырчылар, биючеләр үзләренең язмаларын җибәрделәр. Өметле яшәрбез бик күп. Әлфия Авзалова исемендәге 2нче халыкара фестивальдә чит илләрдән Америка, Куба, Болгария, Үзбәкстаннан да конкурсантлар бар. Күбесе онлайн катнашачак. Ә Үзбәкстан кызы 3000-гә якын чакрым узып, сайлап алу турына махсус килгән. Сегодня я принесла ее песню, я буду там ее петь на конкурсе «Сагыну жыры». У меня и мама татарка, и учитель татар. И я думаю, что нельзя забывать своих корней. Я изучаю татарский язык, мне это очень нравится. Я горжусь, что в моей крови есть татары. Узган фестивальдә җиңүчеләрне Америка Кушма Штатларына алып барганнар иде. Алар анда концерт куйдылар. Бу юлы фестивальдә гран-при утучыга альбом яздырырга сертификат тапшырылачак. Моңа стәбул гастроль турына чакыру ала. Беренче премия лауреатлары шулай ук Россия һәм Татарстан буенча гастрольгә чыгачак. Әлфия Авзалова исемендәге 2нче халыкара фестивальнең гала концерты 23 октябрьдә Пирамида мәдәният үзәгендә булыр дип планлаштырылган. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Тренерсыз да көрәшче булырга мөмкин. Теләк, үҗәтлек һәм тырышлык кына кирәк. Бүгенге геройыбыз шуның ачык мисалы. Сүзебез Ракип Файзуллин турында. Көрәшчеләр сәхифәсен карыйк. Ракип Нәҗип улы Фәйзуллин 1952 елның 2 июнендә Минзәлә районы Курия авылында туа. Чаллы, Минзәлә, Ижау шәһәрләре, Башкортстанның Бәләбәй, Туймазы, Самараның Шентала районнары сабан туйлары баш ватыры. Татарстан Республикасының һәм Россиянең атказанган тренеры, бөтен Россия дәрәҗәсендәге хөкемдар, Россиянең спорт остасы, педагогия фәннәре кандидаты, профессор. Бер мизгел кешенең бөтен тормышын үзгәртергә мөмкин. Бүгенге героебыз белән нәкъ шулай авылга кино алып киләләр. Мазандаранский тигр дигән Иран фильмы була ул. Кинода гап-гади авыл егетенең искиткеч көчле, ирекле көрәштә тиңдәшсез пәһлеван булуы хакында күрсәтелә. Ул чакта 10 яшьлек Ракип Фәйзуллин бу фильмны кат-кат 5-6 тапкыр карый. Һәм мин дә шул фильмдагы көрәшче кебек булам дип максат куя. Күрше авылларга сабан туйларга йөреп көрәшеп карый. Ярышларда булгандыр, ләкин шөгыльләндерүче, җитәкләп йөрүче юк иде ди Ракип Фәйзуллин. Шалыга күченгәч, шунда грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче егет аны үзе белән ияртә. Күп кенә серләрне ача. Ә инде хәрби хезмәттән ялга кайткач, Биектау районында көрәше 1972 елда беренче тәкәсен ала. Ә армия хезмәтеннән соң Чаллыда төпләнә. Шофер булып урнаша. Эштән соң йортлар төзү комбинаты спорт залында шөгыльләнә. Һәм уңыш узак көттерми. Яшь чагында рәсми көрәш бәйгеләрендә әллә ни зур җиңүләргә ирешмәсә дә, Сабантуй келәмендә тиңнәр булмый аңа. Минзәлә, Ижау, Леногорск, Әлмәт, Перем, Казанга җирдек. И бу яклар Маманыш тигәндә монда авыллар сайын җиреп,
Дүртили, бардық Бақалыға, Башкирина, Самарская областы, Хабилның ауылларын әптеке önde бүтінесін. Оннары ветеранарды кіріштім. Ветеран Россияны оттым, Татарстанны оттым, Мұсажариданы бүтінесін отып-отып. Зюре Сабантыйда нешеме еллар кірішкі ветеранларды. 55-те или 60-та бой тоқтадым. 80 килограмм ауырлық өлшеуінде Билал Шаул ең исте қалған бәйге болып Шаллы Сабан тойлары тұрады. Өз ауырлығында 10 мәртәбе ата, 2 тапыр Абсолют Батыр исемен яулай. Тәкәләрінің санын инде түгелгенә білмейді, елына 11 шәрін алып қайтқан болды. Күрәші бұтқан ең қимәтлі бүләге Урал мотоциклы. Ол бір елна Мензелеге Сабатыға келдік, ол 90-шы еллар, самайтыға мутный вақыт ұрыша дегенде. Біздің бір күрәші бар, фамилиясын айтып тұрмайым. Келген да ол, Мензеле малайлар келділер менің қыриға, етілер. Аракеп, там какой-то мужик приехал, это, бензин ищет. Это, какой бензин? Урал мотоциклы бірінші орында тұра. Вот сейчас, говорит, я говорит, всех отшлепаю, это, бензин надо залить и домой ехать. Хар күрәші бара мен 80 оттым. Біздің Латайпов мүжагет бар, біздің Мензеле малай. Это мүжей, давай мұны от, будет все нормально. Мүжей мұны отты. Онары мен мүжейнен оттым, абсолютно мен қалып, Урал мотоцикл менде. Еміне олай бір торалды бүтін жерге. Үзе артынан башқаларны да ерті 1978 елдан башлап тренер. 1992 елдан Рақип Файзуллин Волгоград физкультура институтының Шаллы филиалында оқыта. Камы физкультура академиясының күрәш кафедрасында профессор вазифасында эшлей. 20 ел дауымында бик көп егетләргә күрәш дөньясына юл аша. Шәкертләре арасында 30-дан артык спорт ұстасы, ат казанган спорт ұсталары, тренерлар бар. Біз барадыр екі ярышқа бірінші орынға. Екінші, үшінші орын бізге уже шоқта кірмеді. Біз бет сынауқата, чтобы шалада күрәш әйбәт болсын үшін, біз көп әйберлер ясадық. Көп әйберлер. Руководителер біздің мында мощные. Бүтін республикадан келедір. Бір елі даже болды. Абсолютқа қойдық, десятка машина. И бес сайын ақа қойдық. Ол бір қойда да болмайды олай бір. Вот, ол ақшада түгел, но тем не менее күрәшкеш, оның дәрежесі де болар әйтегеш. Рақип Файзуллин 2013 елда Қазанда өткен универсиадада Билбаулы күрәш бойынша Россия жиылма командасының баш тренері да айтып белгіленген еді. Бүгін инде күрәштен киттім, ләкин күрәш миннән китмәде ди. Хәзер дә Шаллы командасы белән бер дулкында. Кыскасы татар күрәшенең аксакалы. Хөкемдар вазифасында да еш күрәбез. Тренировкалар, ярышларда төпле киңәшче. Яшьләр белән булуның тагын бер ягы бар. Картаймыйм. 2022 елда 70 яшьлегем. Әкім меңа 70 бересің дей. Шыннан да. Күрәш зур тормыш ул. Рақип Файзуллин шулай дей. Бүгінгі әзірләнгән сюжетлар шулар иде. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Біз сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз, авырлыкларга бирешмичә татар булуыбыз белән горурланып яшик. Сау булыгыз.